Инде, дуслар, хәзер чыбыркыбызның очын бүгенге көндә илебезнең мөшкел хәленә калган аэропортларына, самолетларына һәм аэродромнарына таба юнәлтәбез. Дипломатны урнатып куйдыңмы? А, капчык эченә салдым, Гали Гали. Нинди капчык? Аның эчендә 3 миллион акча. Ә, һәр көнне 1-2 миллион урлап торабыз, акчамыни инде ул? Ансы да дөрес инде. Беренче тапкыр бит Гали Галич, ә? Самолетка беренче утырам. Куркак, куркак шул син, гомер буе поездда йөрдең. Кара әле, бер грамм тавышы килми, ә? Нишләп килми моның тавышы? Нишләп килсен? Безнең компания бит авиапромга подвалда тоже запчасть ясыйбыз. Мин нәрсәләр икән белмим, акчасы әйбәт килә. Шуңа килмиме? Менә мин әйтәм, кара нинди сервис, Бари Барич. Әйе. Ана мин әйтәм, 300 кеше дурак сыман басып тора, халыкны әйтәм. Әйе, әйе, әйе. Утыра алмый калдылар, без синең белән бизнес-класста. Рәхмәт, Гали Галич. Бер үзегездән калдырмыйсыз мине. Кара әле гел сорармын дим. Чё-то соңгы тапкырларны сөяркәгезне алмый башладыгыз. Әллә картайды, әллә күп сорый башладымы? Юк, сөяркәне хәзер алдан җибәрәм. Ник? Соң видео, кругом видеокамера куйдылар. Хатынга барып ишетелсә, күрсә бетте. Бер нәрсәдән курыкмыйм, хатын куркыта. Мин дә куркам аннан. Әйе, Гали Галич, шулай, әйе. Гали Галич, минеке дә бит хатын видеоглазок спальня белән кухняга куйды. Бер кеше чакыра алмыйм. Әйе. Чакыра да алмыйм, үзе дә китте аерылып. Все. Хатын аерылдымы? Нәрсә булды? Нәрсә булды? Үзем виноват, үзем. Соң Гали Галич урламыйча түзә алмыйбыз бит инде. Көндә урлыйбыз инде. Көндә урлык. Хөкүмәтнекен. Әйе, менә бөтен урлаган байлыкны мин җүләр хатынның исеменә яздырып бардым. Әле аның гына исеменә түгел, аның хатынның туганнар исеменә дә яздырдым. Әйе, бу ни эшләгән диң? Хәзер минем теге бөтен байлыкны, бакчаны, дачаларны теге, акцияләрне барысын да суд аша үзенә тартып алды. Эшереп баеды һәм аерылып китте дә. Әйбәт булмаган. Хәзер нишлисең инде, Бари Барич? Нишлисең дип, байлыгына кызыгып тагы өйләндем үзенә. Кем өйрәткән диң аны? Кем өйрәткән? Кем өйрәтсен? Минем хатын өйрәткәндер инде. Ике ел элек минеке шулай итте бит тоже. Бер велосипед белән калган идем. Ярый хәзер урлап тутырдык инде казнаны. Исәнмесез? Кеше бармыни монда? Ну, бизнес-класс, стюардесса. Хөрмәтле пассажирлар, сезнең үтенеч буенча безнең самолет Сочи шәһәре аша Канар утрауларына курс ала. Куркынычсызлык каешларыгызны эләктерегез. Теге очудагы шикелле диңгез буенча эзләп йөрешле булмасын. Нәрсә ди? Юк, алар шулай инструктаж бирә, очкан саен. Шаяра. Исегезгә төшереп китәм, андый-мондый инде сез диңгезгә төшәсез икән, үзегезнең коткару жилетларын киегез. Һәм дә инде свистокларыгызны авыз кырыенда тотыгыз. Ул свисток нәрсәгә ул? Ә, ансы әлбәттә ген акулаларны куркыту өчен. Акула куркытырга. Мощный бу, ә? Ага. Монда шундыйларны гына алалардыр инде, Мөгалим. Малай, инде малай. Кара әле, бу стюардесса до конца безнең белән очамы икән? Икенче станциядә төшеп кала. Эй, свисток ди, нәрсәгә ул, нәрсә ул? Я, ул менә мин үзем, мәсәлән, аңа бик ышанып та бетмим. Мин үзем транспортта йөргәндә невезучий кеше. Әйе. Или мин чыгып китәм, тәгәрмәч тишелә минем, или минем авария барлыкка килә. Менә монда да куркам мин үзем. Әйе. Алла сакласын, диңгезгә фәләнгә килеп төшсәк тә, минем даже жилетым булса да, әйме, свистокны сызгыртсам да, мине ашарга килүче акула обязательно саңгырау була. Вот шуңа, понимаешь? Коньяк, виски эчәсезме? О, как же. Тагы чыгып килә. Ну, бар, бар, исән сау барып кайтырга яме. Ярар. Башланды. Чәй, кофе эчәсезме? Нәрсә бушка барысын да эчәм. Нишләп шикәр салмадыгыз сез моңа? О, әфәндем, барысы да салынган. Сез аны дөрес якка болгатмыйсыз. Аны уңнан сулга таба болгатырга кирәк. Менә, менә чыга башлады. Бу бит сиңа поезд түгел, поездда болай болгатасың, самолетта болайга. Эчмә инде шуны. Андый-мондый йомышларыгыз булса, дәшерсез. Йомышлар була, Гали Галиевич. Бер-ике тапкыр бәдрәфкә туктап алырбыз әле, яме? Ярар, туктарбыз. Эй, бигрәк бер катлы инде син. Менә коньяк эчкәч искә төшеп китте әле. Әйе. Бер мәзәк сөйлим әле. Әйе. Бер поп, безнең сыман поп, ял итәргә оча икән самолетта. Әйе. Ну, очып менеп киткән самолет, чакырып китергән дә шундый стюардессаны. Ничә мең метрда очабыз әле, сеңлем, дигән. Тегесе әйткән, 3000 метрда очабыз дигән. Әзрәк салып бирегез әле дигәч, җибәргән дә бу. Әзрәк очкач, тагы сорый икән. Сеңлем, ничә мең метрда очабыз әле? 5000 метрда. Әйдә алайса тагы салып бир дип тагы эчкән. Так. Әзрәк баралар икән, тагы чакырып китергән. Сеңлем, ничә мең метрда очабыз әле? Тегесе әйткән, 10 мең метрда. Сезгә аракы салып беримме дигәч, тегесе әйткән, юк, ярамый. Начальство рядом дип әйтә ди. Нә бари бари, син менә бер катлы кешеме? Әйбәт зам синеме? Әйбәт предприятие тотасың име? Менә син главный тәлинкә тота беләсең. Менә Гали Галиш шул тәлинкә тота белгән зам гына эшли ала инде. Да. Әгәр дә тагы бераз акчаны арттырсагыз, сатам барысын да, Гали Галиш. Болай да күп кешене саттың, молодец, күп сөйләшәсең, нормально сөйләшәсең. Менә мин сине хөрмәт итәм, якташ та бит әле син миңа, син белеп тор. Әгәр дә андый-мондый булса, мин синең өчен гомерне бирергә дә риза, аңладыңмы? Ват исеңдә калдыр. Рәхмәт, Гали Галиш. Менә җай чыккач, мин дә әйтәем, Гали Галиш, мин сезнең өчен тоже почти үләргә әзер. Ничек почти? Ну, җай чыкса үләм инде. Әгәр дә андый-мондый, менә почкагызга бер хәл булса, алам да үз почкамны сезгә бирәм. Синең ул эчеп беткән почкаң миңа нәрсәгә кирәк? Хөрмәтле пассажирлар, самолетны яшен сугу аркасында ике пилот та аңсыз хәлдә. Нәрсә? Самолет белән мин, автопилот идарә итәм. Уң як двигательгә ут капты. Без түбәнгә барабыз. Озакламый җир белән очрашачаксыз. Хәерле юллар сезгә. Шушы ярамы бу? Стюардесса! Бу нәрсә? Чәй, кофе эчәсезме? Нинди чәй? Нинди чәй? Барысы да яхшы, борчылырга сәбәп юк. Борчылмагыз. Минем эштә генә проблемаларым бар. Бу нәрсә? Кайда, кайда? Бер нәрсә дә юк, борчылмагыз. Ә мин хәзер киләм. Менә ярдәмгә генә чакырып киләм. Тәрәзән кара әле, кая китте Бу ул? нәрсә булды бу? Нинди автопилот? Кая барабыз? Җиргә кадалырга 9962 метр калды. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ла илаһа. Әстәгъфируллаһ, Гали Галиш, нишләвең бу? Ла илаһа. Гомер буе халыкның канын эчеп тә, болай дога кылганын күргәнем юк иде бит. Ышана башладың мени? Ышанмыйча Газраил каршына барасы бар. Дөмегәбез бит хәзер аска. Алай булгач миңа чукынырга кирәк. Ничек чукынырга? Хатын әйткән, әгәр дә болай йөрсәң, бер чукынырсың әле дип. Ул сиңа күп йөрисең дип әйткән, бер дөмегерсең әле дигәндер. Ни чукыну сөйләп утырасың? Кара, син менә шулай сөйләшеп кайтканың ба автопилот белән. Бу нәрсә инде бу? Кара әле. Син кем? Син нәрсә ул? Автопилот без нишләргә тиеш? Справка алып килегез. Нинди справка? Что сез чит илгә ял итәргә очасыз, хөкүмәт акчасын туздырырга. Бу нәрсә? Белә икән. Следственный комитеттан мәллә бу? Кара, мин сиңа справка бирәм. Печать монда. Кара, кара, син ычкындың мәллә? Нәрсә? Нинди справка? Синең ул справкаң белән икебезгә дә төрмәгә путевка дигән сүз бит. Точно. Тукта, Барый Барыч. Россиядә акчага сатылмаган кеше юк. Әйе. Всё. Давай. Һәй, син! Автопилот! Менә сиңа миллион! Ал! Җиргә 7000 метр калды. Шотмады бу. Может, валюта белән? Гали Галиш! Миллион валюта! Гали Галиш, бөтен булганыңны бир. Мин төшкәч бирермен, җәме? Алайса йомшаграк җиргә утыртырмын. Что-то акчага сатылмады әле бу. Кстати, салондагы барлык эчемлекләрне һәм ризыкларны куллана аласыз. Приятного аппетита! Тамакларыгызга тыгылсын! Монда тыгылды инде, брат. Кара әле, бу издеваться итә башлады. Әй, син автопилот кисәге! Безнең кем икәнне беләсеңме син? Мин хөкүмәт кешесе, зур завод директоры. Минем служебный вертолетны бирегез, китерегез монда. Адвокат бирегез, судка бирәм сезне. Парашют бирегез, в конце концов! Сезнең игътибарыгыз өчен салонда икегезгә бер парашют, калганы сездән тора. Так, знаешь, монда ул, монда ул. Кайда парашют? Монда ул. Парашют! Кая мин? Миңа повезет. Барый Барыч! Ничек? Сау бул, брат. Ничек сау бул? Ходай- Хәзер син Ходай ычкындың миңа әле. Тукта, котылырга тукта, кушты. тукта, тукта. Тимә, Ничек парашют синеке? Минеке парашют. Кая синеке булсын, самолетны мин сатып алдым. А, самолет бит минем исемдә, дуракланма. Самолет минем Ничек минем акчага үзең оформить иттең? Әйе, икесе дә минем исемдә, галыгай нәрсә. Тор монда. Кем син шул хәтле? Кем, ничек булса мин синең хуҗаң. Мин сиңа караганда старшийрак, мин монда. Бу самолетта мин командир. А, менә, между прочим, командир корабля соңгы батып үлә, тончыгып, әйе. Аннан соң сиңа медаль бирәчәкләр. Миңа пычагы моны медаль. А, булачак музейга куясың. Әйе. Барый Барыч. Нәрсә? Җибәр. Нәрсә? Син мин, син бит беләсең, мин президентның дусты. Ә, ә мин беләсең килсә, булачак президентның дусты. Ә мин икесе белән дә дус. Ә, Җибәрдем мин сиңа. Әле. Әйдә, дурак сатмыйк әле, алар нәрсә кирәк безгә хәзер? Әйдә, уртага салыйк та сөйләшик. Менә уртада парашют тора. Һәм ул минеке булырга тиеш. Җибәр парашютны. Юк, тукта әле. Әле син яңа гына миңа нәрсә идең? Нәрсә идем? Мин сиңа гомеремне бирәм дидең бит, а, хайван? Да, мин сиңа гомерне бирәм дидем, парашют бирәм димәдем. Китер Кара әле, чирлим дигән була, ат кебек көчле хайван. Барый, барый. Син минем белән тартышма. Ник? Син бит монда килгәннән предприятиеңә тикшерүчеләр килдеме? Килде. Счетный палата килдеме? Килде. Мин җибәрдем. Белеп тор, сиңа төшкәч анда файда юк. Или син анда атыласың, или асылынасың. Син бит гөнаһлы акча урладың. Так что бүген бәрел дә лучше җибәр. Брашу килгәч мин дә әйтим. Между прочим, син 8 ай нервы белән больницада ятып чыктың, а? Кем оештырды барысын да? Бәр. Аннан соң бер корпоративный вечерда главный бухгалтер белән синең бокалыңа криса у салдым. Главбух сразу үлде, ә син хайван тазарып киттең. Потому что мин дурак түгел. Үзенең бокалны главбухныкына бирдем мин салдым. Әйтәм, күзләр атылып чыкты хайванның. Җибәрдем мин сиңа. Җибәрмим. Конце концов син белеп торырга тиеш. Нәрсә? Белеп үл. Нәрсә? Белеп үл. Нәрсә әйт? Олы малаең миннән. Хатының белән өч ел мин йөрдем. Ә, үзеңә булсын, аның тегеләре дә минеке түгел, хайван. Чакыр. Алла соң син дә белеп тор. 8 ел синең сөяркә белән мин йөрдем. Ул сине хәлсез ди, караватка хәле дә менә алмый ди. Ә миңа сине сүгә тоже хәлсез ди. Җирне бораулап керергә 4500 метр калды. Җибәр, хәл бетте. Кара әле, кара әле, стюардесса чишенгән. Ну, төшкәч, кайсы туганнарыңа сәлам әйтим. Пока, Гали Гали. Пока, Гали. Ник әйтә алмыйсың шул? Ник? Парашют юк бит монда, күрмисең, сукыр что ли син? Менә кара, бер әйбер юк. Менә өзелеп беткән бөтен нәрсәсе. Ничек юк? О, хотя монда нәрсәдер бар. Монда икебезгә дә парашют бар, слушай. Кара әле, мә, оч. Чираттагы чыгарылышыбызны кайгылы хәбәрләрдән башлыйбыз. Бүген 10 мең метр биеклектә очып баручы самолет радардан югала. Һәм белгечләр әйтүенчә, һәлакәткә юлыккан булырга тиеш. Шунысы сөенечле, салонда ике генә кеше булган. Шуның бер шәхесе зур заводның генеральный директоры. Икенче шәхес игътибарга лаек түгел. Нишләп мин әйтмәделәр? Потому что син кеше түгел, хайван. Җир белән очрашырга 3000 метр калды. Эй, Гали Галиевич, бәхил бул. Ну, барыбер бер теләгем генә бар име? Зиярат өсләренә генә төшеп кадалсак иде. Ник? Соң безне барып берәү дә күмәргә килмәячәк. Әйдә. Җылап үлмик әле, җырлап үлик. Шулаймы? Әйдә, татарлар җырлап үлде дисезләр. Әйдә, Галимович, теге салгач җырлый торган, әйдә. Давай, башла. Бәхил бул. Гармуныңны тартып уйна, үрләргә менгәндә дә, онытасым юк, үлгәндә дә, җирләргә кергәндә дә, онытасым юк, үлгәндә дә, җирләргә кергәндә дә. Тагы берсен Давай. үтерәбез. Моңлы кичтә тальян гармун кемнәр уйнатыр инде? Син булмагач күңелемне кемнәр юатыр инде? Барый, Барыш, синең мондый Газраил күргәнең бармы? Юк. Син кем? Газраил? Нишләп Газраил булыйм? Изаил мин! Как? Авиаслесарь Изаил! Кара әле, брат, каян килеп чыктың син? Ну, кеше каян чыга, мин дә шуннан чыктым. Кара әле, кадалабыз, коткар! Борчылмагыз, миннән башка монда беркем дә кадалмый. Туктале. Изаил, А? син бу самолетны төзәтә аласыңмы? Пожалуйста. Башта минем үземне төзәтергә җегетләр. Төзәтәбез, слушай, бә. Гали Галиевич, биреп бетер, мин зияратта хәер таратырмын. Гомереңә җитә. Бир, Гали. Пожалуйста. Коткар, мин сиңа завод, завод бирәм, акча бирәм. Коткар, балалар хакына. Хатын Яра, яра, яра. Бүтән эчмим. Ну, җегетләр, ачуланмагыз, иртәгә рәтлим, я. Иртәгә уже бетә бу. Ана бит теге нәрсә сөйли. Нәрсә сөйли? Җиргә 1000 метр калды. 1000 метр коткар. Ә, автопилот мени? Ну? Ул бит коммунистлар заманыннан калган автопилот. Сезне яратмый ул. Менә бөтен авиапромны подвалда эшләнгән автопилотлар белән тутырдылар име? Бер айга да чыдамыйлар, ватылалар. Менә минем коммунистлар заманыннан алып калган запчасть автопилот. Менә шуны куйган идем бу самолетка. Хәррәтлим, җегетләр, борчылмагыз. Минем эш бит ул, хәррәтлим. Әйтә. Изаил, килмә. Киләм. Килмә дим. Киләм. Ах, сез капитализм калдыклары, буржуи, авиацияне үзегез шундый хәлгә төшердегез. Хәзер инде нәтиҗәсен үзегез татып карарсыз. Врагу не сдается наш гордый Воляк, пошел бы никто не желал. Тамагына тыгылды наконец. Әйбәт булды. Ну вот и все, егетләр. Туктале. Монысы туктады, анда новостида әйттеләр, самолет дөмекте. Нәрсә диләр? Самолет килеп төште ди, безнекен әйттеләр. Егетләр, борчылмагыз, монда атна саен самолет кадалып тора, ул безнең өчен инструктор. Туктале. Нинди инструктаж ул бит әйтә. Нәрсә ди? 10 мең метрдан самолет радардан югалды ди. Соң югала инде радардан, ангарга кертеп куйгач. Ничек югалмасын? Ник без очмыйбыз моны? Кайда очасыз? Һавага. Әй, тәм тавышы җуяның, а? Карап, карап торам да, җегетләр. Сез теге аэродром кырыенда басып торган 300 кешене дурак дип торасыз, что ли? Самолет ватылды. Без аны ангарга кертеп куйдык. Бөтен кеше чыкты самолеттан, ә сез икәү коньяк эчеп калдыгыз. Ә, стюардесса парашют белән шәп йөрде. Ха, стюардесса менә. Самолет ремонтка кергәч, азык-төлек списывать ителә. Ул аларны, шуларны парашютка төяп, аэродром столаена апасына ташый. Аларның бизнес. Яра, җегетләр, сезнең белән утырырга минем вакыт юк монда, әйме? Хәзер менә ангарга чыгам, сәпитемә утырам, өйгә кайтам да, пенсиягә чыгармын. Наверное. Гармоныңны тартып уйна, үрләргә менгәндә дә, онытасым юк үлгәндә дә, үрләргә. Кара әле, мин әйтәм, шушындый кыска гына вакыт эчендә нәрсәләр генә әйтелмәде. Мин мин әйтәм, бер кызга әйтелә икән. Малайның да атасы табылды. Әле жарый дальше шешмәде Кали Галиш. Хәзер мин крыса эчертеп, почкаң алам, хайван. Мунча ташының юмор метрлары Гамил Әсхәдулла, Искәндәр Мотыйгулла һәм Рөстәм Рахманкол.